Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Әтиәниләр мәктәпләргә булышырга нинди дә булса чыгымнар өчен акча бирергә тиешме? Әлеге сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Электр исәпләү җыйламаларын алмаштырырга кирәк. Шәһәрдәшләрнең фатирына йөреп шундый мәгълүмат тараталар. Бу нигезлеме? Чаллы бакчачылары республика президентына мөрәҗәгать әзерли. Юбилейный бакчачыларын нәрсә борчый? Уку елы башлану белән мәктәпләрдә акча җыюдан зарланучы ата-аналар саны артты. Шәһәрдәшләрдән уку әсбаплары, ремонт, канцелярия товарлары өчен акча сорыйлар. Күпләр сумманы алып килеп тә бирә. Бик азлар гына бу язылмаган кагыйдәләргә каршы килергә омтыла. Гәрчә мәгариф турындагы 273 федераль закон нигезендә мәктәп укучыларны уку процессы өчен тиешле әсбаплар белән Россия һәм җирле бюджетлар хисабына бушлай тәэмин итәргә тиеш булса да. Ничә мәктәпләрдә акча җыю күренеше һаман бар һәм нинди очракта бу ата-ана ярдәме дип исәпләнә? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Шәһәрдәшебез бер үзе 2 бала тәрбияли, икесе дә мәктәп яшендә. Уку елы башлану белән мәктәпләрдә бүләкләр, канцелярия товарлары, сыйныф бүлмәсен җыештыру өчен акча җыя башлыйлар ди ул. Ул моның белән килешми. Башка ата-аналарның кырын каравына да карамастан, принцип буенча акча түләми. Ел башында родительский собраниеларда әниләр акча җыя башлыйлар, бүләкләргә, канцтоварларга. Бирмәгән әниләргә давление башлана, балаларга зиян килә дип инде балалар нитә башлый, үпкәләтәләр балаларны. Шунысы бик ошамый соңгы вакытта. Акчалар җыялар. Ансы бар инде. Мулланыр Вахитов исемендәге 2нче гимназия директоры Фирдүсә Әюпова әйтүенчә, бүгенге көндә мәктәпләр уку-укыту процессы өчен кирәкле әсбап һәм җиһазлар белән тәэмин ителгән. Шәһәрдә ел саен белем учакларына ярдәм йөзеннән акциялар да оештырыла. Аның нигезендә депутатлар да, хәйриячеләр дә ярдәм итә. Әти-әниләрнең теләкләре буенча алар әлбәттә мәктәпкә ярдәм итә алалар. Ләкин бу һәркемнең үз теләге. Мәктәп җитәкчелеге тарафыннан әти-әниләрдән акча җыю яки нәрсәдә булса мәҗбүри алдырту дигән әйбер бүгенге көндә бөтенләй юк. Һәм инде каядыр мөрәҗәгать иткәнче, язганчы һәрбер мәсьәләне үз мәктәбендә үзенең җитәкчелегең белән сөйләшеп, аңлашып хәл итеп буладыр дип уйлыйм. Юридик үзәк җитәкчесе Дарья Бакшеева сүзләренә караганда, әти-әниләрнең мәктәпкә биргән акчалары ирекле хәйриячелек буларак исәпләнә. Россиянең мәгариф министрлыгы тарафыннан мәктәптә уку-укыту процессын оештыру өчен тиешле әсбаплар һәм шартлар планы расланган, һәм аларны булдыру мәктәп вазифасы булып тора. Ата-аналар ярдәме мәҗбүри түгел. Если они не хотят это добровольно делать, то, соответственно, они не должны. Если в этом перечне стоит предмет, за который просят деньги, соответственно, здесь уже вопрос к школе. Родители имеют право потребовать от школы, чтобы это оборудование в кабинете было. Ата-аналарның мәктәпләргә ярдәм итүе бар тик ирекле формада, аларның үз теләге белән генә булырга мөмкин. Ә инде мәҗбүр итү очрагы яки балага карата нинди дә булса санкция куллану күзәтелә икән, бу инде прокуратурага мөрәҗәгать итү өчен сәбәп дигән сүз. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Эшләү дәвре чыкмаса да ут счетчигын алыштырырга кушалар. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтәсенә 27-16 йортында яшәүчеләр зарлана. Фатирлар буенча йөреп, чит кешеләр яңа исәпләү җайламалары урнаштыра. Җиһазлар вакытында яңартылмаса, зур күләмдә штраф түлисе була диләр. Таныш булмаганнарның сүзләренә ышанырга ярыймы? Мәрьям Файрушина дәвам итә. Галимулла Хайбуллинның фатирына килеп билгесез оешма хезмәткәрләре счетчикларны яңага алыштырган. Башта шалтыратып исәпләү җайланмаларының күрсәтмәләрен тикшерәбез дигәннәр. Хисап җиһазын караган вакытта ул искергән дип 3900 сумлык яңа ут счетчикларын куйганнар. Аларның ялган хезмәт күрсәтеп йөрүләрен Галимулла абый соңына гына аңлаган. Менә бу күрше стәгә тавыш күтәргәч, аны кызыйда булган. Онда безне оформләгән ахыры шәдер инде. Вот шуннан аңладым. Шынлыкта ут счетчиги төзек булган. Алданучылар күп, 27-16 йортында гына 40 фатир хуҗасы яңа җайланма куйдырткан. Биредә яшәүчеләрне счетчикны вакытында алыштырмасаң, штраф түлисе була дип куркытканнар. Челны строй ремонт идарә итүче компаниясында әлеге оешма белән бернинди килешүдә юк диләр. Исәпләү җайланмасының опломбировкасын жилэнергосервис үткәрә дип аңлаттылар. О сроках поверки любой потребитель коммунальных услуг, житель, может узнать из паспорта прибора учета или из документа ввод в эксплуатацию, в котором тоже сказано
срок поверки. И с недавних пор, вот, не знаю, месяца 2-3, как изменилась квитанция на коммунальные услуги, в которой тоже есть сроки очередной поверки прибора учета. Белгечләр елга 2 тапкыр хисап җиһазлары күрсәтмәсен һәм пломбалар торышын карый. Алар шәһәрдәшләргә сак булырга, җиһазларның эш дәверен тикшереп торырга киңәш итә. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезнең нидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Тукай районында шул исәптән Татарстанның 2 районындагы авылларда котыру чире буенча карантин игълан ителде. Бу хакта документ Рөстәм Миңнеханов имзасы белән республика башлыгы порталында басылып чыкты. Биредә Опас районының Танай-Турай, Яшел Үзән районының Ореховка һәм Тукай районының Таулык авылларында карантин кертелү турында билгеләп үтелә. Карантин гамәлдә булган вакытта йорт хайваннарын сату, аларны тиешле территория чикләреннән чыгару, дезинфекцияләнмәгән йон һәм тире чыгару, сәламәт хайваннарның сөтләрен пастеризация уздырмыйча сату, яки ризыкта куллану һәм ит өчен авыру терлекне чалу тыела. Карантин 2 ай дәвам итәчәк. Чаллы бакчачылары республика президенты белән очрашуга әзерләнә. 15 сентябрьдә Татарстанда бакчачы көне бәйрәме узачак. Бәйрәмгә багышланган чарада иң яхшы бакчачылык ширкәтләрен һәм иң яхшы инициативаларны билгеләячәкләр. Юбилейный бакчачылары әлеге мөмкинлектән файдаланып, үзләрен борчыган проблемаларны Рөстәм Миңнехановка җиткерергә тели. Бүген юбилейный бакчачылык ширкәтендә 540 участок, 50-гә якын кеше биредә ел әйләнәсе тора. Шәһәрдән дә җаккан, моннан җәүенә җөрибез, җәптә торабыз біз монда. Кеше турында әйтеп булмый инде. Безнең өчен бик җайлы, 15 минут туда-сюда без сразу кайтып киләбез кирәк булса. Менә ташландык ниләрдә бакчаларда байтак. Бакчада яшәү шартларын яхшыртыр өчен тырышалар. Халыктан җыелган акчага янгын сигнализациясе шлагбаум урнаштырганнар. Территория тәүлек буена видео аша күзәтелә. Гомуми скважина бар, күбесе үз участокларында куе казыткан. Әмма су үткәргеч торбалар искергән, капиталь төзекләндерү кирәк. Электр белән проблемалар бар. Бакчачылар көнкүреш калдыклары өчен мәйдан турында хыяллана. Президентка юллаган мөрәҗәгатьләрендә алар юлларны төзекләндерүне дә сораган. Начиная от 28-го квартала, от гаражей, хотя бы до шлагбаума, сделали бы дорогу. Вот в этом году мы отсыпали, да? Ежегодно мы что-то отсыпаем, но все уходит как в воду. Потому что там нужно работы, дорогу сделать правильно, первый раз. Бакчачылык ширкәте шәһәр уртасында урнашкан, ул шуның белән башкаларны да җәлеп итә. Ташландык участоклар юк диярлек, алга таба үсү мөмкинлекләре дә зур. Күбесе биредә йортлар, мунчалар, гаражлар төзи. Шәһәрдәшләр ширкәткә игътибар итәрләр, ярдәм булыр дип өметләнә. Гүсәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген Ак Калфак хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының чираттагы җыелышы булды. Анда җәй көне булган чараларга нәтиҗә ясадылар. Шулай ук яңа сезонда башкарылачак эшләр планы расланды. Исегезгә төшерәм, Ак Калфак оешмасы шәһәребездә инде берничә ел эшләп килә. Ул төрле тармакларда хезмәт куючы, төрле яшьтәге хатын-кызларны берләштерә. Оешманың максаты халкыбызның гореф-гадәтләрен саклап калу, балаларны гына түгел, гаиләне дә милли традицияләребез нигезендә тәрбияләү. Тәрбия эше безнең төптән балалардан башланырга тиеш. Һәм менә безнең нинди генә чараны алсак та, алар нәкъ шушы нәниләр белән эшләүдән башлана. Без инде нәниләр белән бергә ата-анасын да җыябыз, шундый ук мәдәни чараларыбыз да бар. Аларга ияреп әтиләребез килә. Без үзебезнең гореф-гадәтләребезне менә шушы гаиләгә дә бирәбез. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Только 5 дней. Очень низкая цена. Горбуша свежемороженая всего за 149,90 за килограмм. Магазин «Светофор», Ломоносова 1А, 150 метров перед Боровецким мостом.